Чуаш ирләр баш киеме. Сәлам, дустым! Бүген без синең белән чуаш халкының ирләр баш киемен бергәләп ясарбыз. Ак кагаз битең әзерләдеңме инде? Бик шәп. Төсле карандашларыңны ал да башлыйбыз. Башта кеше башы ясарга кирәк. Чуаш халкының баш киемнәре чын мәгънәсендә сәнгать әсәре. Аларның хатын-кыз баш киеме чигү, сәйлән, тәңкәләр һәм төймәләр белән бизәлгән. Ә ирләрнеке киездән ясала торган булган. Чуаш халкының милли киемендә аеруча популярлык казанган өлеше мөгаен хатын-кызлар баш киемедер. Ул көмеш тәңкәләр белән бизәлә һәм аны тухья дип атап йөртәләр. Баш киеменә карап, кызның кияүдәме юкмы икәнен билгеләп булган. Кияүдә булмаган яшь кызлар түгәрәк формадагы тухья дип аталган баш киеме киеп йөргән. Әйдә, батыр егетебезгә күлмәк ясыйк. Гаиләсе булган ханымнар ак төстәге җиңел, аскы ягы гына чигелгән яулык ябып йөргәннәр. Ул яулык аркага кадәр салынып торган. Бәйрәмнәрдә хатын-кызлар хушпу дип аталган бик бай итеп бизәлгән, зәвыклы баш киеменнән булганнар. Төрле формадагы шул баш киемнәрен кызлар үзләре бизәгән. Хәзер башлыкның үзенә күчик һәм башта контурын ясап куйык. Чуашларда ир-атларның баш киемнәре киездән ясалган. Җәен ак яки кара башлык кисәләр, кышын селек дип аталган, муенны каплап тора торган төшермәлесен кигәннәр. Ирләрнең башлыгында бизәкләр, милли орнаментлар бик аз булган. Без синең белән җәйге баш киемен ясыйбыз. Аңа матур чуаш милли бизәген ясарга онытмыйк. Чуаш халкында һәр бизәкнең аерым мәгънәсе бар. Без ясаган бизәк байлыкны һәм дәрәҗәне аңлата. Һәр орнаментның үз мәгънәсе һәм аңлатмасы булганга күрә, костюмнардагы бизәк буенча кешенең кайсы нәселдән, хәтта аның нинди һөнәр кешесе икәнен дә белеп булган. Менә нинди кызык! Хәзер безгә синең төсле карандашларың кирәк булыр. Ачык крән карандаш белән егетебезнең битенә төс кертик. Элек ирләр өске өлеше йоннан ясалган һәм алтын, көмеш, кыйммәтле асыл ташлар белән бизәлгән озынча баш киеме киеп йөргән диләр. Зәңгәр карандашны киез башлык буяганда кулланыйк. Борынгы заманнарда чуаш осталары баш киеме өчен бизәүләрне алтын, көмеш, бакырдан ясаган. Әмма кыйммәтле металлны эшкәртү тыелгач, бу тапкыр халык баш киемнәрен тәңкә белән бизи башлый. Биегәндә, хәтта йөргәндә дә бу тәңкәләр шыңгылдап, тирә-юньгә матур тавыш тарала. Бизәкләрне кызыл карандаш белән яса. Кызыл төс чуаш халкында байлыкны һәм бәхетне аңлата. Башка төсләр нәрсә аңлата икән? Белеп тор. Сары — кояш. Ак — чисталык. Яшел — тормыш. Башлык һәм күлмәктәге кичкенә геометрик детальләрне сары төс белән буяп куйык. Кара, шәп башлык килеп чыкты бит. Бүген дә минем белән рәсем ясадың. Моның өчен рәхмәт сиңа.